Астан, хәйрле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Туры эфирда сезне сәламлыйм мин Айзилә Батырханова. Шушы минутларда безнең белән булган һәр тамашачыга күтәренке кәеф, уңышлы эш көне телибез. Бүген 1 февраль, чәршәмбе. Кышның соңгы айы нинди кызыклы вакыйгалар белән тарихка кирип калган? Бу турыда алдагы минутларда. 1709 елның 1 февралендә Тон океанда урнашкан кеше яшәмәй торган Хуан Фернандес утравында Александр Селькирк исемле Шотландия матросы табыла. Ул әлеге утрауда 4 елда 4 ай яши. Һәркемгә таныш булган Робинзон Крузо прообразы да нәкъ менә Александр Селькирк була. 1 февраль бөтен дөнья хиҗаб көне билгеләп үтелә. Гадәттә бу көнне дөньяның төрле почмакларында хиҗаб белән танышу кебек акцияләр үткәрелә. Хиҗаб мөселман хатын-кыз исеме. Кием хатын-кызның бит һәм беләзеккә кадәр кулларыннан кала, бөтен тәнен капларга, үтә күренмәле һәм артык игътибарны җәлеп итә торган, ягъни купшы булмаска тиеш. Шулай ук бүген 1 февраль көнне халыкара десерт көне. Әлеге татлы бәйрәм уңайыннан якыннарыгызны тәмле һәм татлы десерт белән сыйлый аласыз. Алдагы минутларда без сезнең белән бергәләп искиткеч тәмле десерт ясау серләренә төшенербез. Хәбәрчебез Динә Нәҗметдинова хәләл тортлар һәм десертлар ясау остасы Ләйсән Кадырова да кунак булды. Хәерле иртә, хөрмәтле телевизор караучылар. Без бүген Ләйсән ханымда кунакта һәм без бик тәмле десерт ясаячакбыз. Нәрсәләр кирәк була бүген безгә? Бу десертның исеме трайфл була. Икенче яктан инде бу порцион торт дигәндә инде махсус савытта булачак инде. Бу десерт өчен безгә бисквит кирәк була. Без аны миндаль уныннан ясыйбыз. Җир җиләге пюресе кирәк булачак. Лимон кремын ясыячакбыз. Süt üstü, anları sütten, limon soğundan ясыйбыз, hem de ак шоколадтан. Вакытка килгәндә, ничә кирәк, ничә сәгать пешә? 1 сәгать эчендә өлгертеп була инде. Яхшы. Башлыйбызмы? Башлыйбыз. Беренчедән без ясыйбыз миндаль бисквитын. Аның өчен безгә 60 грамм шикәр пудрасы кирәк булачак. Миндаль уны кирәк булачак 70 грамм. 1 йомырка, 2 йомырка сарысы, 2 йомырка агы һәм шикәр комы. Монда 30 грамм. Һәм бераз гына бодай уны кирәк булачак. Ул да шулай. Бодай уны. Бодай уны 30 грамм. Бисквит пешкән арада без нишләргә тиеш? Хәзер без крем ясыйбыз. Аның өчен безгә 100 грамм сөт кирәк булачак. 230 грамм сөт өсте. Мин аны алдан ук күпертеп куйдым миксер белән. Лимон согы кирәк булачак һәм ак шоколад кирәк булачак. Ак шоколад 170 грамм кирәк була. 170. Ә сөтне нишләтәбез без? Сөтне хәзер без кайнатып чыгарабыз тагын, шоколад өстенә салабыз. Шоколад эри. Хәзер бу шоколад безнең әзрәк суынырга тиеш. Аннары сөт өсте белән бергә кушып куябыз. Һәм крем әзер була.
Безнең аңламча инде бисквит пешеп җитте. 12 минут узды, һәм бисквитны чыгарабыз. Менә монда 2 кондитер копчыгы әзер. Һәм без Лейсан ханым эшлибез. Хәзер без трайфлны берләштерәбез. Ага, эшлибез. Ага. Башта бисквитны салабыз. Лейсан ханым, әлеге мастер-класс өчен сезгә бик зур рәхмәт. Һәм инде әлеге десертны пешерер өчен безгә якынча 1 сәгать китте, бит кирәк булды. 1 сәгать кирәк булды. Һәм инде сүз уңаеннан, Лейсан ханым, сезнең бүген туган көнегездә икән, сезгә исәнлек, саулык телибез. Һәм инде һәр чак менә шундый тәмле, боллы, татлы десертлар белән туганнарыгызны һәм якыннарыгызны сөендереп торыгыз. Бик зур рәхмәт сезгә. Амин, рәхмәт ясым. Һәр барчагызга хәерле матур көн теләп тапшыруыбызны алга таба дәвам итәбез. Безнең халыкта матур бер әйтем яши. Изгелек эшләдә суга сал. Халык күрмәсә, балык күрер. Шуннан да тирә-ягыбызда игелекле эшләр башкаручы олы йөрәкле кешеләр бар. Алар үзләре турында мактап сөйләгәнне яратмый, әмма алар оештырган Нурлы Ислам проекты турында тамашачыларыбыз һичшиксез белергә тиеш. Тапшыруыбызның бүгенге кунаклары Федерация Советы каршындагы Яшь закон чыгаручылар палатасы әгъзасы, Нурлы Ислам проекты авторы Ринат Исламов һәм әлеге проектның җитәкчесе, психолог Зөлфәт Зарипов. Исәнмесез, хөрмәтле кунаклар, хуш килдегез. Хәерле иртә. Ассаламу алейкум, хәерле көн. Авыл күрке мәчет күрке халык дигән мәкальне сез әлеге игелекле эштә шигар итеп алгансыз. Ринат, сөйләп китегезче, менә әлеге эшне ничек сез башлап җибәрдегез? Әлеге эш бик кызык кына башланып китте ул. Без 2019 елда Улы Кабан авылында һава мәчетне яктырттык. Һәм инде бу эшне эшләгәннән соң күңелдә бик яхшы гына хис калды. Һәм 20 елда шулай эшләп карадык, 1-2 мәчет, һәм нәтиҗәдә 2022 елның май аенда Зөлфәт белән үзебезнең туган якка, Мөслим районына кайтканда, без Яңа Кармал авыл мәчетен яктырттык. Бу көнне шундый яшенле иде, җилле, без манарада яшен сукмаса гына ярый инде дигәндәй, һәм кайтканда шул исән калу хөрмәтенә дигәндәй проектны инде башлап җибәрергә булдык. Проектның исемен Нурлы Ислам дип атарга булдык. Һәм бөтен дөнья татар конгрессы каршындагы булган безнең татар эшмәкәрләр оешмасы җитәкчесе Фәрит Яскәр улы Уразаевка мөрәҗәгать иттек. Фәрит Яскәрич, безнең менә шундый фикеребез бар иде дип, ул аны хуплап алды. Нәтиҗәдә без бүген көндә проектыбызны үзебезнең Камил хәзрәткә күрсәттек, мөфтиебезгә. Шул вакытта инде безгә үзенең хәйр фатихасын Рөстәм Нургали ишетә бирде. Казан саммитта үзебезнең проектны күрсәттек. Гомумән нәтиҗәгә килгәндә, үткән атнада гына 13 мәчетебезне яктырттык. Алла бирсә, менә бу атнада Әгерҗе районының Кичке таң авылына барып 11 мәчетебезне яктыртырга исәп бар иде. Әйе, тамашачыларыбызга аңлатып китик. Менә Нурлы Ислам проекты дигәндә без нәрсәне күз уңында тотабыз. Сез авыл мәчетләрен гади усуллар белән аларны яктыртасыз, әйеме? Архитектура яктылык белән бирәбез. Утлар куябыз, төрле төсле утлар. Безнең бит инде ислам диндә иң матур төсләр. Зөлфәт, сүзегезне бүлдерәм. Менә без хәзер экранда да аларны карап китәрбез, чөнки инде теге сөйләү бер хәл, ә инде үз күзләрең белән күрү ул тагын да яхшырак. Шуңа күрә хәзер без фотосурәтләрне дә карарбыз. Әйе, дәвам итик. Сез аларны төрле утлар белән бизәсез, әйеме? Утлар, әйе, безнең бит инде ислам динендә иң безгә якын төсләр ул яшел һәм ак төс дип әйтәләр бит инде, ул чисталык, матурлык. Кышкы көннәрдә бит инде мәсәлән төннәрен безнең мәчетләребез күренми, кайберләре. Без аларга яктылык бирәбез, нур бирәбез, матурлык, динне күтәрәбез дип әйтергә була. Үзебезнең яратып, бу эшне без бик нык яраттык. Менә Ринат әйтмешли инде, шул Мөслим районындагы мәчетне яктыртканда, шул кайтканда, мин әйтәм, Ринат, бу бит бик яхшы эш, әйдә без моны проект итеп алыйк һәм дөньяга күрсәтик дидем.
Чынлап та менә республикабызда 3000-нән артык авыл бар, әйеме? Һәм сез аларны менә ничек сайлап аласыз? Миңа шунысы да кызык, нинди таләпләрдән чыгып, туры киләме, юкмы икәнен? Туры килмәвен без аның гомумән исәпкә алмыйбыз. Ни өчен дигәндә, чөнки безнең бүгенге көндә үзем мин шул вакытта аспирантурада укыйм Каида. Анда бүлек автоматизация. Нәтиҗәдә без менә эшләгән эшләребезне булдырылганча җиңеләйтергә тырышабыз. Һәм чынлап та соңгы менә эшләрне эшләгәндә безнең манараны Ишбу ялында яктырткан идек. Әгәр җиргәндә шулай ук сәгать ярымда яктыртып төштек. Димәк, бүгенге көндә безнең методика действительно үз җимешләрен бирә. Һәм ничек сайлыйбыз дигәндә, безгә бүгенге көндә мәчетләр үзләре чыгалар. Мәсәлән, чыгабыз дигән чакта инде безгә табырга була безнең аккаунтларны Нурлы Ислам дигән ВКонтакте, Одноклассникида. Һәм шул вакытта инде мине дә табырга мөмкин, турыдан-туры язып үзебезгә чыгалар. Хатлар язалар. Шул ук вакытта инде безнең үзебезнең серле исемлек тә бар. Без ул серле исемлек буенча менә һәр җомга сайын иртән торабыз да кузгалабыз бер билгеле бер авылга. Ул мәчетне яктыртып төшәбез дә, без гади генә киемнәрдән киләбез, яктыртып төшәбез дә, кайтып китәбез. Ягынан соң инде хәзрәткә үзебезнең күчтәнеш белән киләбез. Һәм шушы мәчеттә булган бөтен бирелгән тәрбияне үзен ниләрне шушы мөселман кардәшләребезгә шуны шунда күрәбез дә инде. Әйе, аннан соң бит менә хәзер Telegram каналда да шулай ук бар андый мөмкинлек. Ягъни алар карап китә алалар сезнең менә шушы башкарган эшләрегезне. Аны без шулай ук экранда күрсәтербез. Адресын безнең инде тамашачыларыбыз шулай ук күрә алыр дип уйлыйм. Ринат, менә чынлап та таләпләрне әйтеп киттегез. Чынлап та бик игелекле проект. Һәм менә сез инде ничә мәчетне яктырттыгыз әлеге усул белән? Без бөтенесе 10 мәчетне яктырттык. Һәм инде киләчәктә Алла бирсә безнең соннарны әйтү дөрес булмас. Алла бирсә инде 1000 мәчет Татарстаныбызда. Бәлки гомер азагына хәтле ирешеп бетербез, ләкин инде иртәрәк җитешергә иде Алла бирсә. Һәм менә Telegram канал дип әйтеп киттегез. Чынлап та без аны алып барабыз әйтик. Әгәр Telegram каналны да менә экранда күрсәтсәгез иде, мөмкин булса. Безнең WhatsApp'та да бар. Һәм без аны алып барабыз 4 телдә бүгенге көндә. Ул безнең татар теле, гарәп теле, инглиз теле һәм шул вакытта рус телендә дә. Һәм менә бүгенге көндә без эшләрне эшләгәннән соң, менә яшьләрнең карашын шулай ук үзебезнең мәчетләребезгә тагын да тирәнрәк карый торыр өчен, мәсәлән, инде без бүгенге көндә үзебездә ни өчен бу мәчетләребезгә якын, без бәләкәй чакта хәзрәтләр укыттылар, Коръән укырга, сүрәләрне ятлаттылар, шул вакытта намазы укырга өйрәндек. Һәм нәтиҗәдә без менә шу мәчетләргә килеп җиттек. Без нинди фикер белән бүгенге көндә янабыз? Безнең үзебезнең балаларны дип әйтимме, гомумән үзебезнең милләттәшләребезнең балаларын шулай ук мәчеткә таба юнәлтергә. Һәм бу исәптән без конкурс уйлап таптык. Бу конкурсның мәгънәсе нәрсәдә? Безнең балалар үзләренең авылларындагы булган мәчетләрне рәсем ясыйлар. Һәм шушы рәсемнәрне җибәрәләр безгә. Тест форматында без ясыйбыз моны Әгәрҗе районында. Бүгенге көндә бөтен дөнья татар конгрессы безнең партнер, шул вакытта мөфтиятебез, Әгәрҗе мөхтәсибәте, берничә икътисади оешмалар безнең. Һәм инде без бергәләп менә Алла бирсә үзебезнең балалар ясаган рәсемнәрдән урыннар билгеләп, шушы беренче урын алган мәчеткә без үзебезнең манара яктырту наборын бүләк итәчәкбез. Һәм шул вакытта безнең партнерларыбыз да һәрберсе үзенең бүләген Алла бирсә тапшырачак. Бик яхшы гамәл. Чынлап та менә изге эшне аны бергә башкарсаң, ул тагын да саваплырак була бит. Шуңа күрә менә сезгә кушылырга теләүчеләр бармы һәм алар ничек итеп мөрәҗәгать итә алалар? Әлбәттә кушылучылар бар. Алар безгә Telegram каналда язалар. Һәм инде алар анда язганнан соң без алардан сорыйбыз, сез мәсәлән ниндидер күпмедер күләм акча күчердегез икән. Сез үзегезнең әрвахларыгызны язып җибәрегез, әрвахларның исемнәрен. Без ул әрвахларның исемнәрен хәзрәтләргә тапшырабыз. Менә шушы тәҗрибә белән үткәрәбез. Шул вакытта инде безнең серле исемлек бар. Беренчесе, икенчесе безнең иганәчеләр бар. Мәсәлән, инде үткән атнада Арча районы исәпкә алсак, анда шушы авылда яшәп килүче әбинең оногы үзенең әбисе янында торгызылган мәчетне яктыртырга булды. Һәм чынлап та анда бик күп халык җыелган ди, тутырганнар Инстаграмны, халык сөенгән гомумән. Димәк, эшнең нәтиҗәсе бар. Халыкның кәефе күтәрелгән. Шул вакытта инде безнең шушы мәчет кырында булган мәхәлләдә алар да шулай ук мәсәлән үзләренең өлешен кертергә мөмкиндер. Әйе. Димәк, әле менә шушы адресларны тагын бер кат экранда күрсәтсәк бик яхшы булыр иде. Димәк, инде хөрмәтле тамашачылар, әгәр дә сезнең дә әлеге изге эшкә кушыласыгыз килә икән, мөрәҗәгать итегез, әлеге адреска сез яза аласыз. Һәм инде Нурлы Ислам проектында да шулай катнаша аласыз. Чынлап та менә Ринат, без бер
сөйләшеп алган идек инде, чынлап та менә мәчет бит ул нурлы мәчет, ул бит авылда нур балкытып торырга тиеш һәм инде әлбәттә безне динебезгә өндәргә тиеш һәм сез әлеге эштә бик саваплы эш башкарасыз. Шуның өчен сезгә уңышлар телибез. Бик рәхмәт бүгенге иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен сезгә алга таба да уңышлар телибез. Рәхмәт. Бик рәхмәт. Бүгенгә шулар иде. Тапшыруыбызның иҗат төркеме һәм мин Айзилә Батырханова сезнең белән саубуллашабыз. Һәр эш көнендә сәгать иртәнге 9-да Татарстан дәүләт телеканалы милли тапшыруларын карарга онытмагыз. Безнең белән бергә булыгыз.